Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте Вагаз телевизион ачу конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-TV.ru сайтында. Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Вәгазь телевизион ачу конкурсын дәвам иттерәбез. Гаризалар бирүчеләр арасында мөслимәләребез булу да шатландыра. Бүген гыйлем фазиләтләренә багышлаган вәгазен Хаҗия Зифа Гәрәева сөйли. Аллаһ Тәгалә теләш кышлары, зиһин яктылыклар биреп, хәерле вәгазь сөйләргә насип кылсын. Рабби шрах ли садри, Рабби ясир вә ла тугассир, Раббил тамим бил хайр. Гыйлемнең фазиләтләре. Гыйлем Аллаһ Тәгалә каршында иң изге. Ул адәм балаларын иң югары дәрәҗәләргә күтәрә һәм аларны дөнья ахират бәхетенә ирештерә торган нәрсә. Без бишектән ләхеткә кадәр гыйлем алырга тиешбез. Дөньяви гыйлемме, дили гыйлемме, икесендә тигез күреп. Шәригатьтә гыйлем фарыз гайын һәм фарыз кифая хөкемендә. Суфиян әс-Саури дини гыйлем алу тәртибен өйрәтеп, гыйлем алганда иң беренче эш дәшмәү. Ихтибар белән тыңлау һәм истә калдыру, алган гыйлем белән гамәл кылу, алган гыйлемне тарату, башкаларга бүлешү ди. Әгәр дә кеше шушы 4 шартны үтәсә, ул камил гыйлем иясе булыр. Диндә дәгъват кылучыга 4 нәрсә кирәк диде әһелләре. Зирәклек. Зирәк булмыйча халык тәрбияләп булмас. Сөйләм осталыгы. Сөйли белүчә дингә кызыксынучыга җавап биреп булмас. Тиешле яшь һәм мал. Мал кешедән сорамас өчен. Шуның өчен кешенең дөньяви һөнәре, кәсебе булырга тиеш. Ханафи мәзһәбе имамы, фикх гыйлеме галиме Әбу Ханифа хәзрәтләре диннән кәсеп ясамасыннар дип, гыйлеме, дөньяви кәсебе, һөнәре булмаганнарны үзенә шәкерт итеп тә алмаган. Синең дөньяви һөнәрең бармы дип сорый торган булган. Татар халык авыз иҗатына күз салсак, дингә багышланган әйтем мәкалләрдә бихисап. Акча мал бер көнлек, гыйлем һөнәр гомерлек. Гыйлем акча белән табылмый, тырышлык белән табыла ди халкыбыз. 3 ай бер диндә юк, әмма динне саклый. Милли тел, милли кием, милли гырыф ди бөек дин эшлеклесе тарихчы Шихабетдин Мәрҗани хәзрәтләре. Шәхсән мин үзем 20 ел балаларга өстәмә белем бирү дәврендә, дин өлкәсендә дәгъват кылган вакытта Аллаһ Тәгаләнең я Аллаһ, я Фаттах, я Ваххаб, я Галим, я Газим исем сифатларын еш кабатлыйм. Аллаһ Тәгалә һәр барчабызга да файдалы гыйлемнәр алып, алган гыйлемнәребезгә тәңгәл китереп гыйбадәтләр кылып, үзебезне уттан саклап, милләтебезгә, динебезгә, ватаныбызга, илебезнең тынычлыгы өчен хезмәт итеп, ике дөнья бәхетенә ирешергә насип булсын. Бел, гыйлемлек нур ул, сине нурландырыр, ә наданлык ут, сине ул яндырыр. Хөрмәтле дин кардәшләрем, гыйлемнең бакчасында күңел ачып йөрик. Бәхтебезгә барча кешеләр дә калсын хайран. Татарларның бөеклеге, даны 8 кат күкләргә китсен. Мәңге, һәр вакыт бу милләтне Ходаем бәхетле итсен. Рабби зидни гыйлма. Я Раббым, безләргә файдалы гыйлем, хикмәт бир. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһ Раббыбыз Коръәннең иң беренче ингән аяты белән безне белем алырга чакыра. Сине барлыкка китергән Раббың исеме белән укы дип боера. Барыбызга да хәерле гыйлемнәр алып яшәргә язсын дип бүгенгә сабуллашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.